Türkiye başkalасы Ankara'da 13 saat. İsәнмесез muhterem тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 6 майы, шәршәмбе. Сез турдан тур эфирда Türkiye Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ башы Дональд Трамп якын көнчыгыштагы сугышны бетерү максатыннан Иран белән килешүгә ирешү тырышлыгы кысаларында Ормуз бугазыннан узган көймәләрне затып баруга юнәлтелгән АКШ хәрби операциясын башлануыннан бер көн үткәч туктатуын җиткерде. Трамп үзенең социаль медиа платформасы аркылы белдерү ясап булай диде. Азатлык проекты Иран белән килешүнең ахыргы хәлгә китерелеп, имзалана алмасын күрү максатыннан кыска вакытка туктатылып торачак. Ул Пакистан һәм башка илләрдән килгән таләпләр моннан тыш Тәһран белән килешүгә таба ясалган алгарышны бу карарның сәбәбе буларак күрсәтте. Тик диңгез камавының тулы килеш гамәлдә калачагын ассызыклады. Дүшәмбе көнне Трампның үзе тарафыннан игълан ителгән азатлык проекты Иран белән сугышта катнашмаучы илләрнең көймәләренә Ормуз бугазыннан имин рәвештә чыгарга ярдәм итәргә тиеш иде. АКШ үзәк командалыгы тарафыннан алып барылачак операция сәүдә көймәләренә юл күрсәтү, миналардан сакланырга ярдәм итү һәм саклану әзерлеген тәэмин итү максатыннан идарә ителә торган ракеталы дестройерлар, 100дән артык очкыч, кешесез идарә ителүче платформалар һәм меңләгән хәрби персоналны үз иченә ала. Бу инициатива дөньякүләм нефть агымын бозучы Иран камауларына каршы торуны максат итеп куя һәм диңгез хәрәкәте иреге белән тыныч йөк ташуны саклауга юнәлтелгән тырышлык буларак бәяләнгән иде. АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио Вашингтонның төп эпик ярсу операциясын тәмамлавын игълан итте һәм аның төп максатларга ирешүен белдерде. Ул АКШның конфликтны яңадан башлау яки көчәйтү нияте юклыгын әйтте. Рубио операция барышында Иранның якын арага атучы баллистик ракета мөмкинлекләре, очырту системалары, җитештерү корылмалары һәм арсеналын юк итүен, шуның белән Тәһранга үзенең атом төш программасы артына яшеренер өчен калкан булдырырга комачаулавын сөйләде. Киев тарафыннан игълан ителгән бер яклы утны туктату килешүенең шәршәмбе көнне гамәлгә керүе көтелгәндә Украина Русияны илкүләм һөҗүмнәрен көчәйтүдә гаепләде. Запорожье төбәге вәкаләтлеләре Мәскәүнең иртәнге сәгатьләрдә аскырма объектларына бәрүен хәбәр итте. Бу атнада Мәскәүдә, Киевта төрле көннәрдә бер яклы утны туктату игълан иткән иде. Русия аның 9 майда җиңү бәйрәме тантаналары белән туры килүен таләп итте. Зеленский исә бәрелешләргә тәнәфес бирүне сораганда үлемгә һөҗүмнәр оештырганы өчен Мәскәүне тулы 200лелектә гаепләде. Украина эчке эшләр министры Игорь Клименко Киевның утны туктату алдыннан Полтава, Харьков, Донецк, Днепр, Запорожье, Херсон, Одесса, Чернигов һәм Суми төбәкләрендә оештырылган Русия һөҗүмнәрендә 28 кешенең үлүен һәм ким дигәндә 120 кешенең яралануын ачыклады. Краматорскидан килгән соңгы мәгълүматлар белән үлүчеләр саны 28гә күтәрелде. Һөҗүмнәр соңгы атналарның иң канлы вакыйгалары буларак теркәлгәнгә кадәр дипломатик каналларда көтелмәгән алгарыш булды. АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио Русиядәге хезмәттәше Сергей Лавров белән телефоннан сөйләште. Анда АКШ-Русия мөнәсәбәтләре, Украина сугышы һәм Иран мәсьәләләре каралуы белдерелде, ләкин детальләр белән уртаклашылмады. Израильнең Ливанның көньягына һөҗүмнәрендә 4 кешенең һәлак булуы, шактый кеше яралануы белдерелде. Бу исә утны туктату килешүен бозуну яңа очрагы буларак теркәлде. Сишәмбе көнне Израиль көчләренең Ливан буйлап 57 һөҗүменнән соң бу вакыйгалар 2 марттан бирле берничә киеренкелекнең ахыргысы булып тора. Ливан сәламәтлек саклау министрлыгы 2 марттан бирле Израиль һөҗүмнәрендә үлүчеләр саны 2702гә җитүен, 8311 кешенең яралануын җиткерде. Türkiye Авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Төркия Истанбулдагы Саха 2026 саклану күргәзмәсендә беренче тапкыр Йылдырым хан кайтгалар ара баллистик ракетасын тәкъдим итеп, ерак арага ату сәләтендә зур алгарыш ясавын күрсәтте. Милли саклану министрлыгының тикшеренү һәм җитештерү үзәге тарафыннан эшләнгән ракета 25 макс тизлегенә җитә һәм якынча 6000 километр ераклыкка оча ала. Йылдырым хан системасы сыек азотлы тетроксид ягулыгын куллана һәм 4 ракета двигатель белән эшли. Бу Төркиянең бүгенгә кадәр эшләнгән иң алдынгы ракета платформаларының берсе. Кеше хокукларын яклау оешмасы мәгълүматлары буенча Израиль мәхкәмәсе Газага ярдәм итүче флотилиядән 2 чит ил активистын тоткарлау вакытын якшәмбегә кадәр озайткан. Вәкаләтлеләр активистлардан сорау алуны дәвам итә. Испания ватандашы Сейф Абу Кешек һәм Бразилияле Тиаго Авила узган атнада сорау алу өчен Израильгә китерелгәннән соң Ашкелондагы мәхкәмәдә икенче утырышка чыгарылды. Израильнең көньягындагы төрмәдә тотылучы активист пәнҗешәмбе көнне Греция яры янындагы халыкара суларда Израиль көчләре тарафыннан туктатылган Газа флотилиясендәге дистәләгән активист арасында иде. АКШ башы Дональд Трамп Ак йорт клиникасы булса да Флоридадагы теш табибын сайлап, сәламәтлеге белән бәйле бәхәсләрне яңадан кузгатты. Washington Post, ABC News һәм башка масса күләм мәгълүмат чаралары үткәргән яңа сораштыру нәтиҗәләренә караганда, америкалыларның 59% Трампның ил башы вазифасын башкару өчен кирәк булган акыл зирәклегенә ия түгеллеген уйлый. Катнашучыларның 55% исә аның физик сәламәтлеге бу вазифа өчен җитәрлек түгел дип белдерә. Үткән көзгө сораштыруда бу сан 45% тирәсендә иде. Киләсе айда 80 яшен тутырачак Трампның сәламәтлегенә бәйле дәгъвалар теш табибына бару белән генә шикләнмәде. Ялларда Флоридага сәфәре вакытында төшерелгән фотосурәтләрдә аның аяк буыннарындагы шешүләр игътибарны җәлеп итте. Белгечләр моның үткән июльдә диагноз куелган веналардагы җитешсезлек нәтиҗәсендә аякларда кан җыелудан килеп чыгуын әйтә. АКШ башы Дональд Трампның саулыгы белән бәйле сәйер гадәтләре дә игътибар үзәгендә. Ил башының табиблар киңәшеннән 4 тапкыр күбрәк булган көненә 325 миллиграмм аспирин куллануы билгеле. Трамп моны канының куеруын теләмәү белән аңлата. Шулай ук кулларындагы күгәргән урыннарның бу югары дозалы аспирин куллануның йогынтысы булуы әйтелә. Ак йорт исә бу хәлне элегрәк көчле кул кысышулар белән аңлаткан иде. Дональд Трамп үзенең психик һәм физик яктан камил хәлдә булуын алга сөрә. Ул Ак йортның элекеге табибы Ронни Джексонның үзе турында соңгы 3 ил башы арасындагы иң сәламәт кеше дигән сүзләрен хәтерләтергә ярата һәм фастфуд ашамаса 200 ел яши алуы турындагы сүзләрен кабатлый. Икенче яктан, Овал офистагы җыелышлар вакытында күзләрен озак вакыт йомып торган видеоларга тукталып, Трамп буларның бары тик күз йому мизгелләре булуын яки кайбер җыелышларның эш пошыргыч булуы сәбәпле ял итүне сайлауын әйтте. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезгә көрәш келәменнән алып, Олимпия пьедесталына кадәр һәр тибеше белән тарихта эз калдырган һәм төрек тэквондосын дөньяга таныткан легендар шәхес турында сөйләрбез. Гепард исеме алган бу спортчы үзенең әйләнеп тибүе һәм көндәшләрен үтәли күрү сәләте белән тэквондо дөньясын әсир итте. Сәрвәт Тазагүл. Әйдәгез Нюрнбергтан Лондонга, Пекиннан Чиләбегә кадәр сузылган бу гаҗәеп хикәяне тыңлап карыйк. Сәрвәт Тазагүл 1988 елның 26 сентябрендә Германияның Нюрнберг шәһәрендә туа. Азәрбайҗан чыгышлы төрек гаиләсендә үскән Сәрвәт тэквондо белән яшьтән таныша һәм бу спорт төренә гашыйк була. Джеки Чан һәм Джет Ли фильмнарыннан илһам алып башланган нәрсә тиз арада аны җитди көндәшлек сәләтенә ия спортчыга үрелдерә. Тренеры Нуретдин Йылмаз җитәкчелегендә Төркия җыелма командасына кабул ителгән Тазагүл тиз арада үзенә генә хас көрәш стилен булдыра. Югары темп, борылыш техникасы һәм интуитив хәрәкәт.
Мине тилергәндиләр, беркем дә минем нәрсә эшләячәгемне белми, ди Тазагөл. Аның өчен тэквондо спорт төрü генә түгел, ә сәхнәдә башкарыла торган сәнгать. 2008 елга Пекин Олимпия уеннары Сәрвәт Тазагөл өчен беренче зур халыкара ярыш була. 68 килограммлы авырлык категориясендә чыгыш ясаган яшь төрек спортчысы көчле көндәшләрен берәмтекләп җиңеп бронза медаль яулый. 19 яшьлек спортчы өчен бу медаль бүләк кенә түгел, ә зуррак хыялларның хәбәрчесе иде. Шул ук елны Тазагөл Римда узган Авропа чемпионатында алтын медаль яулый. 2008 елны карьерасындагы иң нәтиҗәле елларның берсе буларак тәмамлый. 2011 елда Көньяк Кореяның Көнджу шәһәрендә узган дөнья чемпионатында 68 килограммга кадәрге авырлыктагы көрәштә көндәшен җиңеп ул беренче дөнья чемпионы титулын яулый. Хуҗа илнең зур кызыксынуын уяткан бу ярышта Төркия байрагын югары күтәрү тэквондо дөньясында мәңгелек ис калдыру дигән сүз иде. Аның көрәш стиле кире әйләнеп сикерүләрдән, сикерү техникаларынан һәм якын арадан һөҗүмнәрдән торганлыктан Бөтен дөнья тэквондо федерациясе аналитиклары аны кат-кат спортның иң кызыклы көрәшчесе дип атады. 2012 елгы Лондон Олимпия уеннары Сәрвәт Тазагөлнең тормышындагы иң авыр һәм эмоциональ чорга туры килә. Олимпия уеннары алдыннан әнисен югалткан Тазагөл йөрәгендәге бу зур хәсрәтне күтәреп Лондондагы көрәш келәменә чыга. 68 килограммлы үлчәмдә Олимпия финалында ул Ираннан килгән Мөхәммәд Багери Мотамед белән очраша. Киеренке һәм дулкынландыргыч көрәштә ул 6-5 исәбе белән җиңә һәм Олимпия уеннарының алтын медален яулый. Матчтан соң яшьлек күзләре белән Төркия байрагын җилкәсенә асып, Тазагөл әнисенә биргән вәгъдәсен үти. Бу җиңү Төркия тэквондосының иң югары ноктасы булды. Лондоннан соң Сәрвәт Тазагөл узак вакытка травмалар белән бәйле авыр чорга керә. Аяк мускулларының өзелүе, тез проблемалары, сынган кул һәм сынган бармак, бу бер-бер артлы килгән җәрәхәтләр аның карьерасы тәмамлануы турындагы имеш-мимешләрне көчәйтә. Тазагөл 2012 елда беләзек операциясын, 2016 елда сул аягына операция кичерә һәм һәр тапкырында рингка кайта. Чын чемпионнар ягылучылар түгел, йыгылгач кабат күтәрелүчеләр ди ул. 2015 елга дөнья чемпионаты финалы тарихка кереп калды. Сәрвәт Тазагөл ул вакыттагы иң куркыныч көндәшләрнең берсе, дөнья лидеры, Русия чемпионы Алексей Денисенко белән очрашты. Исәп 7-7гә кадәр күтәрелде. 3нче раундта Тазагөлнең арттан әйләнеп тибүе булды һәм матч 10-7 исәбе белән тәмамланды. Зал аягүрә алкышлады. Бу чыгышы белән Тазагөл чемпионатның иң кыйммәтле уенчысы дип табылды һәм кубокны әнисе истәлегенә багышлады. Сәрвәт Тазагөл Авропа тэквондо чемпионатында 5 алтын медаль яулады. 2008 елда Римда, 2010да Санкт-Петербургта, 2012дә Манчестерда, 2014тә Бакыда һәм 2016да Монтреода. Дөнья чемпионатларыннан ул барлыгы 4 медаль белән кайта. 2009 елда һәм тагын бер тапкыр бронза, 2011 һәм 2015 елларда алтын. Карьерасы дәвамында ул 143 халыкара ярышта 116 җиңү яулый. Җиңү күрсәткече 81,1% тәшкил итә. Бу статистика аның талантлыгына түгел, даими чемпион булуын да исбатлый. Мәрсиндә 7500 кеше сыйдырышлы спорт залы аның исемен йөртә, Нюрнбергтагы клубында ул киләсе буынны тәрбияләүне дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Сәрвәт Тазагөлнең хикәясе безгә шуны өйрәтә. Спорт белән җиңү өчен генә түгел, матур уйнау өчен дә шөгыльләнә аласыз. Пекиндагы бронзадан алып Лондондагы алтынга кадәр һәм Чиләбедәге легендар финалга кадәр шул ук Сәрвәт калды. Әйләнеп тибеше, кыю көрәш рухы һәм әнисенә күрсәткән мәхәббәте белән. Бер Олимпия алтыны, бер Олимпия бронзасы, 2 дөнья чемпионаты, 2 дөнья бронзасы һәм 5 Авропа чемпионаты белән гепард Сәрвәт Тазагөл миллионлаган җанатарларның йөрәген яулап алды. Төркиянең милли спортчылары.
Мақтарам таңышар. Түркия авазы радиосыдан татар түріндегі тауышылары шошының білән ақырына якынлашты. Біздің программа әркен Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГс эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.